Яңалыклар чыгарылыш өз өчен башлап җибәрде студияда Алина Хисматуллина. Хәерле кич. Чаллыда 2 ел эчендә 6 балалар бакчасы төзеләчәк. Бәхетле исемлеккә кайсы комплекслар кергән. Ярты ел эчендә бер йортта дистәдән артык урам себерүче алмашынган. Ни өчен 43-тә 18 йортын җыештырырга теләмиләр? Сәнәгать һәм төзелеш өлкәсендә 2 кеше вафат, 9 кеше җәрәхәтләр алган. Чаллыда җитештерү өлкәсендә җәрәхәтләү очракларын кисәтүгә багышланган 10 көнлек тәмамланды. Чаллыда 2 ел эчендә 6 яңа балалар бакчасы төзеләчәк. Бу мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре төзү программасы буенча башкарыла. Якын арада төзелеш эшләре 63-нче комплекста һәм Мәләкәс аръягында башланачак. Моннан тыш 2019 елда бакчалар төзеләсе комплекслар исемлеге дә билгеле. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Мәләкәс аръягында 3 бакча бар инде. Шуңа да карамастан микрорайонда тагын 2 балалар бакчасы төзергә ниятлиләр. Шуларның берсе 22-нче комплекста урнашачак. Бирдә яшәүчеләр районда яшь гаиләләр күп. Бакчаларга һәрчак сорау зур булачак ди. Садиклар бик кирәк, монда балалар бик күп. Туганнан бирле басканы юк инде шушы садикка роддомда ук. 117-нче булып торабыз чиратта. В Новый город перевели, сюда не попали. А так, конечно, здесь бы я водила. Туда-сюда ездить утром и вечером с ребенком. Не ближний свет, транспорта толком нет. Күршедә урнашкан 20-нче комплекста да яңа бакча төзеләчәк. Һәр бакчада да 220 урын булачак. Бакча кирәк безгә, потому что балаларымда күп. Безнең әле балага бердә 3 кенә әле балалар артманда көн сайын арткан сайын балалар күбәя инде. Очырта әле артка таба барачак. Бәхетлеләр исемлегендә 63-нче микрорайонда быел бирдә дә бакча төзелеше башланачак. 2019 елда да 3 бакча төзелеше планлаштырыла. Алар Зәп бистәсенең 14-нче комплексында, Яңа шәһәрнең 14-нче комплексында һәм 35-нче микрорайонда урнашачак. Старшая еще год сходит в садик, младшая вот пойдет. Младшая Сентябрьская еле-еле попала в садик. Садик нужен деткам, потому что ноябрьские дети, даже уже октябрьские, не попадают в садик. Вот в Белякеч набиралось то ли 3 группы, очень мало детей попало, и то льготники попали. Это семьи многодетные и полицейские семьи. Яңа бакчаларда ясли төркемнәре дә ачылачак. Хәзер җирләрне билгелиләр, техник биремнәр әзерлиләр. Гүзәл Габдуллина, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтәсенә шылтыратып 26-нчы комплекста яшәүчеләр зарлана. Алар әйтүенчә, бер ай элек балалар спорт майданчыгына койма алып килгәннәре тик аны алыштырыр урынына бирегә ташлап калдырганнар. Хәзер бу куркыныч урынга көн сайын балалар җыела. Да 23 йорты ишек алдындагы спорт майданчыгы җимерелә бара. Иске койма кәкрәйгән, ә бер ягы бөтенләй ачык тора. Авария хәлендә булган майданчыкка балалар һәм яшүсмерләр җыела. Биредә яшәүчеләр балалары өчен борчыла. Сейчас дети на каникулах прыгают, там очень опасно, торчат железные штыри. Мы волнуемся, как бы не произошло несчастного случая. В других, в 27-м комплексе, в других, там красивые площадки, удобные, приятно, как говорится. А здесь... Бу куркыныч объект турында җәмгыять үзидарәсе рәисенә күп тапкыр мөрәҗәгать иткәннәр. Аның әйтүенчә, идарә итүче компания булышырга сүз бирә, тик әйткәнендә тормый. Безнең теләк шул, директор җыгына әйтәм инде мин. Эшләгән эшне бетереп куйсын ул. Кешенең сораулары булмасын. ЖРЭУ 26 директоры сүзләренчә, балалар спорт майданчыгын бүген үк төзәтәчәкләр. Ташланылып калган койма турында алар унытмаган. Работы были приостановлены в середине июня в связи с тем, что сварщик ушел в очередной отпуск. Вчера он вышел, сегодня работы ведутся. То есть до конца дня работы будут выполнены. Мәргән Файрушин, Эльдар Шайдуллин, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Урам себерүчеләр булмагач 42-43 комплексларда яшәүчеләр прокуратурага шикаят әзерләм. Йорт өчен җаваплы белдерүенчә, бер йортта гына 20 урам себерүче алмашынган. Төп сәбәп эш белән тәэмин итүче тарафыннан начар мөгаләмә. Нәтиҗәдә шәһәрдәшләр зыян күрә, подъездлар пычрак, ишек аллары җыештырылмаган. Тулырак алдагы сюжетта. Бүген 43-тә 18 йорты ишек алдында җыештырылган, әмма бу күбрәк урам себерүчеләрнең түгел, йорт өчен җаваплының тырышлыгы. Ул үзе чәчәкләр утырталарны, карый, чүп-чарны җыештыра. Шәһәрдәшебез билгеле бер урам себерүче юк ди, алар гел алмашынып тора. Эксплуатация участогы эшләмәүче шәһәрдәшләрне вакытлыча гына эшкә яллый. Тарифлар да билгеләнгән. Мисал өчен, бер подъездның идәнен юган өчен 100 сум түлиләр. На той стороне я даже не знаю, кто убирал. Разные люди. Потому что я туда бегаю, так спросить.
Вот. А вот с 1 по 14 приняли другого мужчину. Ну, имя я не буду говорить, знаю всех. Он поработал март-апрель и в мае ушел, дали где-то больше зарплату. Они принимают третьего мужа с женой, сюда молодую женщину. Она месяц поработала, принимали постоянно каких-то пьющих людей. Держат их 3-4 месяца, находят других и так далее. Шәһәрдәшләр дә чисталыктан канәгать түгел. Осень, зима, весна. Все, лето наступило, 2 раза только двор убрали, 2 раза только подмели. Ну, бывает то, что, я не знаю, кто-то, видимо, заходит, так гадит. Наверное, может, из-за этого. Прямо внутри. Внутри, да, бывает. Вот такой контингент же у нас есть. Йорт өчен җаваплы белән кадрларга кагылышлы мәсьәләләрне хәл итмиләр. Надежда Ивановна бер тапкырда эшләрне кабул итүче актларга кул куймаган. Югыйсә бу аның бурычларына керә. Идарә итүче оешмада исә урам себерүчеләр белән проблемалар юк дип аңлаттылар. Әмма тырыш һәм җаваплы хезмәткәрләрдән баш тартмыйлар. Белгечләр аңлатуынча, эш күләменә бәйле рәвештә бу эштә 30 000 сумга кадәр хезмәт хакы алырга мөмкин. Есть не очень ответственные, да, работники, есть более ответственные работники. Я готов был бы, если пришел бы ко мне там ответственный работник, заменить его. Дворники-то у нас сейчас такая ситуация складывается, что больше всего пенсионеры работают. Молодежи-то нет. Не обязательно может быть дворник конкретно закрепленный за этим домом. Он может у соседнего дома 43-16 убирать там 3 подъезда, да, 4 подъезда в этом доме. Йорт өчен җаваплы бу проблема 42-нче комплекста да бар дип аңлатты. Кыенлыклар 43-нче комплекс эксплуатацион участогына карый башлагач башланган. Якын арада алар бергәләшеп прокуратурага шикаят белдерергә җыена. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Җитештерү өлкәсендә җәрәхәтләрне кисәтү мөмкинлеге төгәлләнде. Аны Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы игълан иткән иде. Рәсми чыганаклары буенча узган ел республика предприятиеләрендә эш вакытында 406 кеше имгәнгән, 30 кеше үлгән. Безнең шәһәргә килгәндә бу елның 5 аенда Чаллыда промышленность һәм төзелеш өлкәсендә 9 кеше авыр травмалар алган. Бу узган ел белән чагыштырганда 2-гә артык. Үлем очраклары узган елдагы кебек 2. Казанда татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 7-нче бөтен Россия съезды бара. Төп тема мәктәпләрдә ана телләрен укытуны җайга салу. Россия Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкиле әйтүенчә, хәзер ана телләрен өйрәтүнең яңа нормативлары эшләнә. Моның өчен эшче төркем төзелгән. Съезд эшендә Россиянең 30 төбәгеннән, Казакстан һәм Татарстаннан 700-гә якын делегат катнаша. Алар арасында Чаллыдан 4 кеше бар. Без делегатлар белән элемтәгә чыктык. Барлык татар теле укытучылары да зур ышаныч белән кайтып киткәннәрдер. Чөнки кабул ителәчәк документларның да тел мәсьәләсендә уңайга чишелеше һәм ана теленең укытылышы буенча кабул ителгән концепцияларны безгә тәкъдим иттеләр. Без алар белән бик килешеп үзебез рухланып кайтып китәбез. Бу елның 1 августыннан пенсия яшендәге кайбер кешеләргә түләүләр артачак. Сүз эшләүче пенсионерлар турында бара. Аларга иминет пенсияләрен исәпләгәндә яки алдан исәпләүләр булганда исәпкә алынмаган узган елгы пенсия баллары нәтиҗәләре буенча иминет пенсияләрен яңадан исәпләячәкләр. Ведомство хәбәр итүенчә, яңадан исәпләүне пенсия фондында башкарачаклар. Аның өчен кешеләрнең гариза язуы кирәкми. Максималь балларны күләме 3-тән артмый. 2018 елдан башлап иминет пенсия билгеләү өчен 1 балл 81 сум 49 тиенгә тигез. Россия пенсия фондында шулай ук 2016 елның 1 февраленнән эшләүче пенсионерларга иминет пенсияләренә түләүләр индексацияны исәпкә алмый гына башкарылу нормасы үз көченә керде. Шулай итеп, өстәләсе сумма пенсияга чыгу вакытыннан карала һәм өстәмәләр төрле кешедә төрлечә булырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы бездә. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38. Не пропустите долгожданная премьера. Новое световое шоу «Млечный путь» в Набережно-Челнинском дельфинарии. Звоните 70 16 42.